Очраттым мин беркөн классташымны. Күрешкән юк иде кайчаннандыр. Ул чак кына кызмачарак иде. Шуңадырмы, теле ачылгандыр. Кем уйлаган, көтмәгәндә менә шагыйрь булдың бит, әй, кара инде. Җебегән бер малай идең юкса. Сине мин дә кыйный ала идем. Шулай да, рәхмәт сиңа, малай. Кеше чыкты безнең авылдан да. Беләсеңме, синең шигырьләрне укыштырганым бар, авырганда. Ләкин әнкәң турындагы җырдан кайтыш кебек әле шигырьләрең. Ну, язып та карагансың үзең. Шул җыр белән күпме шөгыльләндең? Ничә кабат тыңлыйм инде шуны. Казан аны көн дә җырлап тора. Сиңа рәхәт. Язасың да беткән. Безгә рәхәт түгел, елаттыра. Ник язасың елатырлык булгач? Кешеләрне нигә елатырга? Кешеләрне елатмаска кирәк. Кешеләрне кирәк юатырга. Хәтта үзем җырлыйм мин ул җырларны. Елый-елый җырлыйм кайчагында. Шул да булдымы җыр? Әйбәт җырлар яза белмисең син, пычагымда. Авылдашым мине чынлап тирги. Ә мин аны тыңлыйм дәшми генә. Минем монда ни гаебем бар дим. Җавап бирәм бәхәсләшми генә. Иң әйбәт җырым дип йөри идем. Гаеп тапты якташ монысыннан да. Ә җыр, ирләр еласын дип язылмаган иде шул, чыннан да.